Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруы. Хәерле үтсен көнебез. Кемдер эштә, кемидә күтәренке күңел белән үтсен көннәр бер көйгә. Исәнмесез кадерле тамашачыларыбыз. 2 саат дәвамында сезнең белән Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм аның алып баручылары Илдар Кыямов белән Миләүшә Фатхетдинова сәламли. Иң беренче җитеп, гадәттәгечә ал хәбәргә күз салырбыз. Шигелгән келәмнәр, күн мозаикасы, керамика, батика, бизяноевлар монда нәрсә генә юк. Осталар дип аталган әлеге күргәзмәдә декоратив кулланма сәнгатының барлык төрләре диярлек тәкъдим ителә. Хәзер инде без әлеге бисквитларны бизәүгә керешәбез. Хәбәрчебез Зәлия Галиева көзге десерт, кишерлек капкейк әзерләү серләрен өйрәнеп кайтты. Йога инструкторы Әлфия бер белән күз күремен яхшыртучы күнегүләр ясарбыз. Кайбер авылларның атамаларында угаларның борынгы тарихы яшелгән. Мәсәлән, Кукмара районының Байлангар авылы бар. Бу бай уланнар дигән сүздән килеп чыга торган атама. Угланнар, ягъни уланнар, алар Казан ханлыгы заманында ук билгеле булган бер хәрби сословие, ягъни хәрби катлам. Гади тел белән әйтсәң, солдатлар дисәң дә була. Шулай Кукмара халкы үзенең уңганлыгы белән дан тота. Бүген без исә Кукмара районы Сабанчы авылына юл тотарбыз һәм бу саланың тарихы белән танышып үтәрбез. Моннан 200 ел элек әлеге җиргә Сабанчин фамилияле әфәнде килеп чыга. Табигатьнең матурлыгына гашыйк булып, биредә төпләнергә хәл кыла. Берникадәр вакыт үткәч, бу җиргә башка кешеләр дә килеп урнаша. Шулай авыл пәйда була. Исемен гади генә әйтеп Сабанчы дип куялар. Авылның халык телендәге атамасы да яши. Икенче төрле аны аты дип йөртәләр. Бу хәл биредә яшәүче халыкның күпләп ат астрагы белән бәйле диләр. Бүгенге көндә дә халык күпләп төрлеге астрый, авылда 2 зур фермер хуҗалыгы эшләп килә. Сабанчыда хәзер 120 кеше яши, 37 хуҗалыгы бар, авылның үзәгендә мәчет урнашкан. 5 вакытны азан тавышлары ишетелә. Мәчеткә картларыбыз йөри. Җомга намазлары булмасын, иртәнге намаз, илә намазы, акшам икенде намазлары, ястү намазлары барсына да килә. Без мәчеттә укыйбыз. Һәм шулай ук мәчеттә бүгенге көндә Кукмара мәдрәсәсе аркылы уку оештырылды. Илһам хәзрәт килеп укыта, анда дагы әбиләребез, бабайларыбыз, хәтта яшь кызларыбыз да, егетләребез дә мәчеткә килеп белем алалар. Özümüzün Kukmara rayonu şunun bilen don tutabız indi. Bizde milletler köp. Hem milletler bizde dost tatı münasebette yaşaylar. Mene kurgani işçe, mene şu Sabançın avulu, halk dilinde atı avulu diye yürütülen de o bizden utnutlar bilen bir tilede turalar. Emmeleke şu an karamazdan, Allah özlerinin milletinin gırıf kayıtlarını, tillerini unutmuşu, yolalarını mene uşağı ütkerip baralar. Сабанчыда каз имәсе, күргәнегезчә халык бергәлә бәйрәм итә. Уеннарны Шишмә буенда оештырырга уйлаганнар. Әлеге җир сабанчылар өчен бик мөһим урын. Ул тарихи табигать һәйкәледә, яшь парларны кавыштыручы, таныштыручы да. Суы шундый чиста, шундый татлы, аның ләззәтеннән күңел сөенә. Авылыбызда 100 ел, 200 еллар элек Муса дигән абый яшәгән, бабай менә шул кеше шушы чишмәне тапкан. Һәм шушы чишмәне табып, монда бурап, чишмәдән су чыгарган. Авыл халкы менә шушы чишмә аркылы су эчкәннәр. Менә шушы авылда бердән бер чишмә булган. Менә чишмәләр ала соңгы вакытларда инде иләргә сулар кергәч, аларга игътибар бик калмады дип әйтсәм дә була. Менә бу чишмә дә шушылай итеп ремонтлап, шушындый хәлгә китергә уйладык. Әле монда эш бетмәгән. Алга таба чишмә кырыена агачлар утыртып, балалар мәйданчыгы төзәячәкләр. Буларның барысы да якын киләчәккә планлаштырыла. Ераграк карасаң, Сабанчыларның киләчәккә зуррак максатлары да бар. Ул авылны шундый зур, нык хәлдә саклап калу һәм киләчәк буынга туган якларының мирасын, милләтләренең гырыф-гадәтләрен түкми-чәчми тапшыру. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Бүген бездә кунакта Габдулла Тукай әдәби музей директоры Гүзәл Төхвәтова. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Бүген бик кызыклы чара узачак. Тукай музейында үзегез сөйләп узгыз әле, нәрсәгә багышлана?
Бүгін Ғабдулла Тукай әдәби музейында күренекле галим, профессор Резида Ганиеваның туына 90 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичә оештырыла. Резида Ганиева ул күпләребезнең яраткан укытучысы, барыбызның да диярлек хөрмәт иткән менә шундый бийек шәхсебез. Менә әле бүгенгедәй күз алдымда аның лекциялар укыган вакытлары ялкынланып, хисләнеп, рухланып, көнчыгыш әдәбиятларын, Тукай иҗатларын безгә сөйли иде. Аларны төрле әдәби юнәлешләр белән чагыштырып, Европа әдәбиятындагы юнәлешләр, көнчыгыш әдәбиятындагы юнәлешләр белән чагыштырып, безгә студентларга тәкъдим итә иде. Менә бүгенге көндә Резида апа инде безнең белән арада юк. Менә безнең бүген булачак әдәби музыкаль кичәбез ул инде аны искә алу чарасы буларак та тәкъдим ителә. Без аны Галимҗан Ибрагимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты белән бергә оештырабыз. Кичәдә галимнәр, язучылар, аның укучылары дип әйтегендә катнашачак. Һәм инде әлбәттә без һәрбер тамашачында көтеп калабыз. Һәм кичәбезнең иң мөхтәрәм кунакларыбызның берсе ул инде Резида апаның ире, күренекле галим, тукайчы галим Зөфәр абый Рәмиев булачак. Һәм менә әлеге кичәдә инде без шундый җылы хатирәләр белән уртаклашырбыз. Үзебезнең хис кичерешләрне сөйләрбез дигән шундый теләктә торам инде. Гомумән Резида апа Ганиева ул Тукайчы галим буларак безгә Тукай музейында булгач та инде шул юнәлешеннән башлыйсым килә. Ул инде музейда уза торган төрле чараларда катнаша иде, ачык лекциялардан чыгыш ясый иде. Һәм шулай ук яңа күргәзмәләр эшләгәндә, музейның яңа экспозициясын эшләгәндә фәнни консультант буларак безгә һәр вакытта ярдәм итеп килде. Резида апаның минем үземә шәхсән үзем алсам инде Тукайның Печән базары яхут Яңа Кисек баш әсәрен тикшергән хезмәте бик нык ошый. Анда аның сатирик эшчәнлеген, сатирик сыйфатларын төрле Европа әдәбиятлары белән чагыштырып тәкъдим иткән бит инде. Һәм Резида апа Ганиеваның гомуми фәнни эшчәнлегенә китсәк инде, мәсәлән, көнчыгыш әдәбиятларын, шулай исәптән татар әдәбиятын, Ренессанс чорларын безгә студентларга тәкъдим итә иде. Һәм шуннан да менә Ғабдулла Тукай әдәби музейының яңа экспозициясе дә нәкъ менә шул татар мәдәниятының Ренессанс чорын күрсәтү буларак әзерләнде. Анда Тукайның чырдашлары, беренче музыкантлар, беренче чиста татар телендә язган дип әйтгәндә шагыйрьләр, язучылар, тәрҗемәчеләр, гомумән төрле сәнгать кешеләре белән татар халкының тарихын, мәдәниятен ачып бирә тора. Һәм менә без шуларны инде бүген булачак кичәдә үзебезнең тамашачыларыбызга тагын бер кат тәкъдим итәрбез дип уйлыйм. Һәм тамашачылар инде үзләре дә сораулар белән килерләр, үзләренең хатирәләре белән уртаклашырлар дигән өметтә торабыз. Güzel, siz bütün üzerinizde менә Резида апаның шәкерте буларак анда укыгансыз, лекцияләрен тыңлагансыз. Минем менә хәтеремдә иң беренче Резида апа зур галимә булудан тыш көчле оратор иде. Ул шул кадәр тәмләп, шул кадәр күңеленә салып тамашачының аның жестлары, аның теге ишарәләре дә үзе бер дөнья иде бит инде, шулаймы? Әйе, менә шушы кичә була дип аралаша башлагачтан үзебезнең кунакларны чакырып инде мөрәҗәгать иткәч, күпләре ай Резида апаны хисләнеп сөйләгәннәре дип менә шулай искә алалар. Шуннан да Резида апа искиткеч галим, тирән белемле галим һәм искиткеч оратор иде. Ул менә күңелен, җанын биреп әзерләй иде безнең студентларны. Ул фәнни эш алып барулары, ул вакытта компьютерлар юк иде. Менә мәсәлән без укыганда ул аны күчертеп, яңадан дәресләтеп, аны фәнни нигезләрен ачыклап, менә шундый бөтен йөрәге белән студент белем алсын, аның белем даирәсе киңәйсен дип тырыша иде. Һәм шуннан да менә күпме генә кеше белән сөйләшсәк тә, Резида апа хакында барлык кешеләр җылы хатирәләр шулай сакланып калган. Менә аларны инде фәнни хезмәтләр айрым сөйләргә кирәктер. Энциклопедиясе, мәсәлән, Тукай энциклопедиясенә Резида апа язган мәкаләләр, алар фәнни тирәнлек белән аерылып торалар. Аннан соң көнчыгыш әдәбиятларын, ул яклаткан кандидатлык диссертацияләрне, аларның һәрберсен карасак та инде аларда шул менә тирән фәнни нигез ята һәрберсендә. Һәм менә бу экспонатларны өйрәнгәндә, Тукай иҗатын өйрәнгәндә дә без нәкъ менә Резида апаның хезмәтләрендә шул фәнни тирәнлекне күрәбез. Менә тагын минем уйлавымча монда инде Резида апаның чурдашлары, бергә эшләгән хезмәттәшләре дә катнашыр дип уйлыйм, һәм менә бу бик кадерле истәлекләр булачак, Алла бирсә. Алла бирсә, менә без кичәдә инде ул бергә эшләгән хезмәттәшләре булачак, аның студентлары булачак. Һәр вакытта. Әйе, Хатиба Миңнегуловлар, күренекле галимнәр бит инде аның студентлары күбесе диярлек. Татар теле укытучылары булачак, чөнки ул күпләрнең үзенең мөгаллиме, остазы. Шулай ук инде кичәдә Резида апа яраткан җырлар яңгыраячак.
аларын да без тыңлап китәрбез дип уйлыйм. Зөфәр Зәйневич Рәмиев аның иптәше бит әле менә бик кызыклы гына китапта чыгарды. Ул да минем уйлавымча игътибар үзәгендә булыр. Туган ягы турында Зөфәр абыйның яңа китабы әлбәттә бик күпләрне кызыктырыр. Һәм шулай ук инде Зөфәр абый менә соңгы елларда Резда апага багышланган ана хезмәтләрен туплаган китапны тәкъдим итте. Менә ул китапны да һичшиксез безнең тамашачыларыбыз кем күреп өлгермәгән, аларга да менә яңа ачыш, яңа табыш булыр дип уйлыйм. Бик кызыклы чара дип көтелә. Әлбәттә, бездә гомумән Гатла Тукай әдәби музеенда чаралар бик кызык уза. Резда апага багышланган кичәдән соң без инде үзебезнең тамашачыларыбызны алдагы атналарда репрессияланган Тукай чырдашларына багышланган кичәгә, аннан соң күренекле фольклорчы Галим Хуҗа Бәдрига багышланган аның туганнары галимнәр белән очрашуга чакырабыз. 4 ноябрь сәнгать төнендә инде без үзебезнең тамашачыларыбызга Тукайның якташлары Җидегән Шишмә Арча халык театрының чыгышын тәкъдим итәчәкбез. Слэм экскурсиялар, менә шундый шигъри слэм экскурсиялар, яңа формат экскурсиялар, баллы экскурсия форматларын һәм башка бик күп кызыклы чараларны тәкъдим итәбез. Гомумән Тукай музеенда эш кайный һәм анда төрле яшьтәге тамашачыларга һәрвакыт кызыклы булыр дип уйлыйм. Шуннан да гүзәл менә карап тыңлап торам да, сез шул кадәр теге Тукай белән чикләнмичә татар мәдәниятының бер учагы булып, гөрләп, кайнап эшләп торасыз. Алла Тәгалә уңышлар юлдаш кылсын. Алдагы көннәрдә дә аралашып торыйк. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сезне көтеп калабыз үзебезнең чараларда. Амин. Бездә кунакта Габдулла Тукай әдәби музей директоры Гүзәл Төхвәтова иде. Ә без тапшыруны осталар күргәзмәсеннән әзерләнгән сюжет белән дәвам итәбез. Шигелгән келәмнәр, күн мозаикасы, керамика, батика, бизяноевлар монда нәрсә генә юк. Осталар дип аталган әлеге күргәзмәдә декоратив кулланма сәнгатенең барлык төрләре диярлек тәкъдим ителә. Барлыгы 80-нән артык декоратив гамәли сәнгать әсәре. Биредә Софья Кузьминых, Светлана Гарбузова, Ринат Ахматов, Луиза Фасхетдинова, Роберт Гайсин һәм башка рәссамнар милли сәнгатьнең традицион төрләрен тәкъдим итә. Сәнгать белгечләре аларны милләтнең заманча мәдәниятен күрсәтүче осталар дип атай. Менә алар безне куандыра, чөнки милләтнең мәдәнияте музейларда гына калмый. Ул бүгенге көндә яши һәм риважлана, һәм күреп торасыз төрле формаларда һәм инде төрле төсләрдә бирелә һәм күрсәтелә инде халыкка. Алар традицион алымнарны музей коллекцияларына ияреп түгел, үзләренчә иҗади килеп бу өлкәдә үз сүзләрен әйтергә тырыша ди әлеге күргәзмәдә катнашучы осталар турында сәнгать белгече Рауза Султанова. Безнең монда башка текстиль бигрәк тә күп урын алып тора. Ул инде табигый, чөнки безнең татар интерьерында иң күп урын алып торучы, шулай ук ул безнең шигү, току эшләре белән тулы, ул көнчыгыш интерьеры белән тәңгәл килә. Инде шуңа күрә дә монда шигелгән эшләр белән бер рәттән аның төрле техникалары монда бар, тамбур да бар, шыма шигү дә бар, һәм инде колакчан шигү, ушковый техника безнең уникаль үзебезнең татар техникасы да бар. Һәм шул вакытта әйтер идем, монда әле безнең менә сирәк эшли торган иде. Гобелин сәнгате ул бер хәл. Андый паннолар белән Роберт Гайсин безнең һәрбер күргәзмәдә катнаша иде. Менә бу очракта экспозициядә Алексеевск фабрикасында, току фабрикасының менә Стачева Аннаның инде бүгенге көндә урта буын хәзер иң яше менә шушы фабрикада эшләүче ханымның катнашуы да безне бик сөендерә. Күргәзмәдә архитектор Шамаилләр остасы Рөстәм Шамсутовның керамик эшләре дә игътибар үзәгендә булды. 60-нчы елларда зур яңарыш үрнәге булган каюлы шигү үрнәкләрен тәкъдим иткән Софья Кузьминых эшләре дә игътибарга лаек. Сәнгать белгече шулай ук ювелир сәнгате, агач эшкәртү осталарын да билгеләп үтте. Ювелир сәнгате шулай ук безнең бүгенге көндә эшләп килүче бик күп осталар бар. Хатын-кызларда, ир-атларда инде без хәзер аларны аермыйбыз. Тигез алар хезмәт куялар бу өлкәдә. Ималь сәнгатендә эшләп килүче кызларның шулай ук яңа менә Шамаилнең элементларын кертеп
ювелир сәнгатендә яңа сүз әйтергә тырышалар. Шулай ук бик кызыклы күренеш дип әйтер идем. Әмма ювелир сәнгатенә килгәндә безнең билгеле күрәсе килә үзебезнең бугорчатый искан дип аталган күпертмәле шулай ажур без инде күпертмәле эшләүне кызганычка каршы менә ул андай эшләре юк, чөнки бу авыр техника. Ювелир сәнгате, күн мозаикасы, агач эшкәртү, току, чигү. Онытыла барган һөнәрләрне торгызу, саклап калу белән бергә рәссамнар алдында яңа бурычлар куела. Бай мирасны үзләштереп, этно-дизайн өлкәсендә яңа үрләр алу. Актуаль бөтен нәрсә. Менә беләсезме, дизайн буенча да, кием буенча да актуаль. Име бүгенге көндә менә хәзер татар милли киеменә бик игътибар ителә. Һәм инде менә зәркәнчеләрнең әйбере менә бүген миндә дә менә күреп торасызмы? Ул актуаль. Ул индивидуализм дигән әйберне бирә. Ул күрсәтә менә без менә шулай итеп үзебезнең мирасны яратабыз. Шулай итеп менә бу әйберләр инде мине генә бизи түгел, һәм инде киләчәктә минем оныкларымны да бәлки бизәр дип уйлыйм. Шуның өчен бу бик актуаль. Шул ук рәсемнәр, шул ук намазлыклар, шул ук савыт саба дип әйтәсе килә. Менә алар бөтенесе дә актуаль. Матур итеп чәйешкәндә үзеңнең милли татар бизәкләр белән, баллар белән, шәкшәк белән чәйешкәндә менә шулай итеп үзеңне чын татар итеп хис итәсең. Менә шул. Күргәзмәдә катнашучылар да, осталарның эшләрен карарга килүчеләр дә бер фикердә. Декоратив гамәли сәнгатьнең потенциалы бар, һәм ул төрле юнәлештә үсә ала. Манзара тапшыруы өчен Лилия Гыйззатуллина, Андрей Корсинский. Илдар абый, беләсезме, 1991 елдан кишер Европада җиләк-җимеш дип санала икән. Менә сиңа, мин кишерне гомер буе яшелчә дип йөри дөрим. Хәзер аңлатам ни өчен шулай икәнен. Дөресендә моңара бер сәбәп бар. Португалиядә кишердән кайнатма ясыйлар, аннары чит илләргә саталар. Европа стандартлары буенча вареньены бары тик җиләк-җимешләрдән генә ясарга ярый икән. Хәзер кишердән кайнатма түгел, капкейклар пешерергә өйрәнербез. Кәгазь каләмнәрегезне әзерләп куегыз, чөнки бик әйбәт рецепт. Көзге уңыш инде җыеп алынды. Димәк, бу хуҗабикәләргә тәмле ризыклар пешерү өчен тагын бер сәбәп булып тора. Ә менә нинди тәмле, шул вакытта файдалы һәм җиңел ризык пешерергә соң. Бу турыда кондитер Хисамиева Инҗидән сорап үтик әле. Инҗи, сәлам. Ассаламу алейкум, Зәлия. Без бүген нәрсә пешерәчәкбез? Без бүген быелга уңыштан бик тәмле кишердән тәмле капкейклар пешерәчәкбез. Моның өчен безгә нәрсәләр кирәк булачак? Безгә бисквит өчен кирәк булачак кишер, зәйтүн мае, грецкий орех, йомырка, шикәр, камаон, корица, разрыхлитель һәм имбирь. Димәк, эшебезне башлый алабыз. Әйе. Савытка салабыз беренчедән шикәр, кама, бер йомырка һәм аны булгатабыз. Әйдә, Зәлия, зәйтүн майын син дә салып җибәр әле. Хәзер шушы аңга безнең тәмләткечләребезне салыйк әле. Әйе, булгатып җибәрәбез. Һәм безнең әзер массага әкрен генә салабыз. Шушы әзер массага без хәзер кишердәшлекне салып, шушы формочкаларга тутырып куябыз. Хәзер кишерне кырырга кирәк. Әйе. Зәлия, безнең кишер әзер, салсаң була. Менә шунда безнең масса килеп чыкты. Хәзер без бу массаны шушы формаларга салачакбыз. Капкейкларыбыз пешкән арада кишер турында файдалы мәгълүмат әйтеп үтәсем килә. Кишерне казып алгачта аны бер ай салкын җирдә тотырга кирәк, чөнки менә нәкъ бер айдан кишердәге витаминнар саны 2 тапкырга артачак. Кишерне каймак яки май белән ашарга тәкъдим ителә, чөнки менә нәкъ А витамины май ярдәмендә эри.
Хәзер инде без әлеге бисквитларны бизәүгә керешәбез. Безгә крем өчен кирәк булачак творожный сыр, шикәр пудрасы һәм куертылган каймак. Хәзер шы әзер кремабызны кондитерский мешокка салабыз. Хәзер без шушы капкейкыбызда чыкыр ясыйбыз пычак ярдәмендә. Шушы әзер чыкырларыбызга без салабыз әзер карамель. Хәзер крем-чиз белән бизибез. Шушы капкейкларыбызны җиләк-җимешләр белән бизибез. Менә Зәлия безнең тәмле кишер капкейкларыбыз әзер. Инҗә рәхмәт бик зур сиңа шушындай тәмле рецепт белән бүлешкәнең өчен. Сез исә Инҗинең киңәшләрен истә тотып, якыннарыгызны шушындай капкейклар белән сөендерә аласыз. Шәйләрегез тәмле булсын дуслар. Гадәттәгечә чәршәмбе көнне татар матбугатына күзәтү ясыйбыз. Бүген дә үз гадәтебезгә тугрылык сакларбыз. Октябрь айында Салават күпере нәниләрне һөнәрләр иленә чакыра. Бүдерә исемле кирпегә һөнәр сайларга ярдәм ит, тегүче, пешекче, төзүче һәм табиб турында кызыклы видеолар кара. Уйнар уйна, башваткычлар шиш, боягачны төрле төсләргә буя. Һөнәрләрнең татарча атамаларын исеңдә калдыр. Кайсы һөнәр иясенә нинди корал кирәклеген бел. Ленар Шәйхнең кем була шигырен автор башкаруында кара. Алтыннан кыйммәт һөнәр дигән әрмән халык әкиятен тыңла. Төрле һөнәрләргә багышланган өстәл уенын уйна, журналны укып бетергәч, Салаватиклар башкаруында бии, итек, читекләр җырын тыңла һәм үзең дә аларга кушылып җырла. Салават күпре белән бергәләп кызыклы һәм файдалы һөнәр сайла. Хәзер Симбикә журналының октябрь санына анонс ясыйк. Симбикә журналының октябрь санының тышлыгында булачак табибә, үсеп килүче буынга урнак яшь актив Алина Хәмидуллина. Тормышка яңа атлаган, яшь буына карамастан инде ул башкалар уйламаган идеяларны чынга ашырган. Төрле яктан уңган бу туташ турында син булдырасың кызым язмасында танышырга була. Октябрь айының 3-нче якшәмбесендә Россиядә әтиләр бәйрәме үткәрелә. Ул яшь бәйрәм әле, бары 2нче тапкыр гына уздырыла. Әти язмасында гаиләдә бала тәрбияләүдә әтиләр роле турында уйланабыз. Әле бит әни дә, әти дә ролен үзенә алган әтиләр бар. Ялгызы гына бала тәрбияләүчеләр. Аларның бәхете нәрсәдә, әлеге әтиләрнең тормышы, уйланулары турында укыгыз. Сәясәтче хатын-кыз, дәүләт эшлеклесе, затлы ханым, уңган хуҗабикә. Татарстан иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева республиканың иң танылган хатын-кызларының берсе. Бер генә шәп карьерада шәхси тормыштагы бәхетне алыштыра алмый ди ул. Зилә ханымның тормыш кагыйдәләре белән сәясәттә дә, гаиләдә дә ихласлылык кирәк язмасында танышырга була. Симбикә журналында һәм сайтында килен кайнана бәйгесе дә дәвам итә. Бу санда Арча районыннан Рауяпа Шәймуллинаның кайнанасы турында язган хаты дөнья күргән. 40 ел бергә кайнана белән яшәгән килен дус тату тормышның серләрен тәгаен белә инде. Зирәк кайнанасының зирәк киңәшләрен укыйсың да, мондый әниләр күбрәк булса, бар яшь гаиләләр дә нык булыр, таркалмаслар иде, бәхетле булырлар иде дип уйлыйсың. Гаиләдә үсмер рубрикасының чираттагы кунаклары Татмедиа акционерлар җәмгыятының генераль директоры Шамил Садыйков һәм аның кызы Зөһрә. Әти белән кыз мөгаләмәсе иң җылы мөнәсәбәтләрнең берсе. Шул вакытта иң четереклесе дә. Ничек бер-беренең шикләрен хөрмәт итәргә һәм аларны саклап калырга. Шул вакытта әти киңәшен бирә белергә. Әтинең күзләренә туры карап әйтә алмаганны ничек итеп җиткерергә. Бу сорауларга җаваплар әти-әниләргә дә, бу җиткән үсмерләргә дә кызыклы булыр. Мин синең иреңне бәхетле итәм. Аптырап калдыгызмы? Тормыш әллә нинди хикәятләр яза ул. Бәхетсезлек бәхеткә илтергә дә мөмкин. Ачыктан-ачык рубрикасындагы героиняның тормышы, мәхәббәт тарихы бер укучыны да битараф калдырмас. Бер генә минутка җырын күпләрбез белә. Заманында иң популяр җырларның берсе ул. Аның язылу тарихы бер җыр тарихы рубрикасында. Әлеге җыр сүзләре башына ак яулыгын кыйыклап бәйләп, шәшәкле күлмәк итекләрен җилдә җирфердәтеп, булыннан кайтып килгән гап-гади бер авыл кызы күңелендә ярала. Бүгенге көндә күкрәктә яман шиш авыруы аеруча киң таралган күренеш. Табиб-маммолог, онколог Хәсән Гобәйдуллин белән әнә
шул авыру турында сөйләшү журнал укучылар өчен үтә дә мәгълүматлы һәм файдалы булыр. Алтын вакытны истән чыгармыйк язмасы бу авырудан профилактика турында. Ә ул авыру белән көрәштә бик кирәкле әһәмиятле корал. Хатын-кыз галәме кушымтасында шулай ук балалар сәламәтлегенә кагылышлы сорауларга табиблардан җаваплар, көзен туклану рационы турында сөйләрләр һәм гөлләр тәрбияләү буенча киңәшләр урын алды. Матурлык эксперты исә стресстан чыгара өйрәтә. Аш-су рубрикасында кабактан Дагыстанция чуду пешерергә өйрәнербез. Кунакхана сәхифәсен дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин. Хәерле көн. Рөстәм әфәнде, журналның яңа саны, октябрь саны белән танышып булсак иде, анда ниләр бар? Шуннан да менә безнең бүген көндә Казан утлары журналының октябрь саны басылып чыкты. Журнал Айгөл Әхмәтгалиеваның biz barabız ул килмәс дигән повесте белән ачылып китә. Гадәттә бит инде шигырь белән ачып җибәрәбез. Ә инде яхшы проза әсәрләре булганда безнең шундый практикада бар. Проза әсәрләре белән ачып җибәрәбез. Бу повест безнең атаклы көрәшчебез Фазыл Әхмәтҗановка багышлана. Ул инде бик күп сабан телләренең баш батыры, Россия чемпионы, Татарстан чемпионы һәм уланы Айгөл Әхмәтгалиева бик талантлы рәвештә көрәшче генә буларак түгел, авыл өчен көрәшүче, гаделлек өчен көрәшүче, милләт өчен көрәшүче буларак, эшмәкәр буларак та төрле яклап, хәтта инде коронавирустан инде көрәшүче буларак та, авыру белән дә көрәшүче буларак ачалган һәм чын мәгънәсендә безнең милләтпәрвәр шәхесебез барлыкка килгән. Шушы әсәрне укыганнан соң мин үзем дә менә бер кат уйлап куйдым. Бездәге татар халкын тел, милләт саклый дип әйтәбез бит инде һәр вакытта да. Безнең көрәшләребез дә менә шундый кешеләр икән дигән хис туа. Шуннан да менә бу әсәр безнең көрәшләр турында яңаша караш тудырырга мөмкин. Шулай ук Телләр комиссиясе уздырган роман номинациясендә урын алган Раул Сабирның романы Фәхрине үтереп ташладылар. Романы безнең басылуын дәвам итә. Ул шулай ук бик кызыклы, заманча әсәр. Бик мобиль әсәр дип әйтергә мөмкин инде. Бүген көн йөгерек тел белән язылган. Үзенчә детектив, татарча дип әйтергә мөмкин. Ул да укучылар күңеленә хуш килер дип ышанабыз. Менә бу проза әсәрләре безнең журналның инде дәрәҗәсен билгели. Шигъри әсәрләр гадәттәгечә ул биеклекне күрсәтә, һәм инде безнең татар шагыйрьләре бу санда да иң күркәм шигырьләре белән катнаштылар. Иң беренче күз төшә торганы ул тышлык, анда Сөембикәне күрәбез. Бу Касыйм шәһәрендәге яңа куйган һәйкәл дип уйлыйм. Әйе, чыннан да шулай. Бу үзебезгә дә бик ошады, чөнки болытлар өстендә күккә күтәреп Сөембикәне дип әйтергә мөмкин. Һәм инде октябрь айда бит ул безнең үзегез беләсез, хәтер көне белән бәйле, искә алу белән без шул айдан һәр тышлыкны уйлап бирергә тырышабыз. Сөембикәнең дә октябрь санында басылып чыгу юкка түгел. Шуннан да шактый гына кызыклы әйберләр. Сез үзегез белән әле тагын кисә китабын алып килдегез. Кем аның авторы? Шуннан да менә бу Казан атлары сериясеннән дигән безнең кисә китаплары чыгару дәвам итә. Бу 16нчы китап. Менә соңгы 16нчы китап. Монысы безнең авторы Аида Хайретдинова дигән, ул Башкортстан Республикасының Балташ районында яшәп иҗат итә. Шактый гына кызыклы әсәрләр яза. Һәм менә бу кышкы юл озын иде. Шулай ук заманча повесть, шулай ук детектив. Аның эштәлеге бик кызыклы. Яшь кызны 20 яшьтә урлап алып китәләр. Һәм инде аның 20 елдан соң әйләнеп кайту тарихы. Бик күп укучыларны ул тетрәндерер һәм шатырлар дип өметләнәбез. Менә минем күз төшкәне тагын чәчмә әсәрләрдә Рафис Сәлим, Рафис абый Чаллыда яшәгәнен беләм, Разил абый Вәлиевның кардәше туганы. Һәм менә күп еллар язмыйча торган кисәк кенә яза башладымы, ничегрәк булды бусы? Шуннан да менә бу Рафис абый безнең соңгы елларда ул күбрәк кызыклы публицистик мәкаләләр белән актив катнаша иде. Аның быел юбилее булды күптән түгел менә шушы араларда. Һәм инде шул уңайдан без аның хикәясен тәкъдим иттек. Һәм гомумән октябрь саны шаллар саны булып чыккан ул. Айрат Суфьянов шигырь белән ачылып китә, Айгөл Әхмәтгалиева повестьтән, аннан соң Рафис Сәлим дәвам итә. Менә безнең Чаллыда шуннан да бүген көндә бик әдәби тормыш җанында бара. Казан утлары архивыннан дигәне бу сине яраткан сәхифә дип уйлыйм күпләрнең, чөнки фотосурәтләр һәм безнең тарихыбызга нисбәтле, дөресрәге әдәбият тарихына нисбәтле фотолар. Алга таба да дәвам итәчәкме? Әйе, шуннан да дәвам итәчәк. Һәм тагын бер анонс дип әйтим инде. Безнең юбилей уңаеннан сурәтләрдә Рухи йөзебез дигән фотоальбом басылып чыгыла тиеш шушы көннәрдә. Анда Казан атларының 100 еллык тарихында безнең авторларыбыз, шәхесләребез, безнең белән бәйле кешеләрнең шушы фотолар, шушы архивның инде тулыландырган варианты дип әйтергә мөмкин ул китапны. Ул шушы көннәрдә дөнья күрәчәк.
Батырлар турындагы әсәрләр игълан ителгән иде. Бу нукта куелган инде аңа быел нәтиҗәләр ясалачакмы? 10 декабрьгә кадәр без эшләрне кабул итәбез. Повесть һәм хикәяләр жанрында, шулай инде балалардан шигырьләр килә. Аны 10 декабрьгә кадәр эшләрне кабул итеп, жюри быел ук инде нәтиҗәләрне ясаячак. Авторларны котлау, җиңүчеләрне котлау 15 февральдә Муса Җәлил исемендәге турнирда булачак. Марат Гатыф улы Әхмәтов үзе җиңүчеләрне котлаячак. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә, кызыклы эштәлекле чыгыш өчен. Уңышлар юлдаш булсын алда көннәрдә. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Бүген бездә кунакта Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин иде. Тапшырыбызны исә дөнья яңалыклары белән дәвам итәбез. Хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова әзерләгән видеоязма. Түбән Тагилда узган Бөтен Россия ярышларында Омск шәһәренең Арбалы инвалидлар футбол командасы 3нче урынны алган. Электр белән җиһазландырылган арбаларда футбол һәм флорболны үстерү белән шөгыльләнүче Питердагы Паралимпик физкультура спорт клубы спортчылар Михаил Бережной белән Рөстәм Капеевка Бөтен Россия турнирында үз көчләрен сынап карарга тәкъдим итә. Ярышта катнашу өчен тиз арада команда туплана. Уен өчен махсус җиһазлары җитмәсә дә, җиңү теләге һәм үзләренә ышанычлары зур була спортчыларның. Әлеге спорт төренең кагыйдәләрен дә белми идек, видеолардан карап өйрәндек. Уенның теоретик моментларын сөйләшкән килеш кенә катнаштык. Ләкин беренче уенда ук үзебезнең көчле көндәш икәнебезне күрсәтә алдык кебек. 3нче урын өчен Омск командасы аларны турнирга чакырган, Питерның Паралимпик командасына каршы уйнап, 1-0 исәбе белән җиңү яулаган. Моннан тыш чемпионат нәтиҗәләре буенча команда 16 туп кертеп, бик төгәл уен күрсәткән. Бронза чемпионнарының әлегә кадәр футбол уйнар өчен махсус арбалары юк. Ләкин моңа карамастан, ноябрь аенда команда Сочида узачак Россия чемпионатында катнашырга планлаштыра. Салют Орта компанияләр төркеме Россиядә беренчеләрдән булып протез аяклар өчен пневматик тез буыны модульләре ясый башлаган. Здесь используются российские технологии. Биредә Россия технологияләре кулланыла. Иң төп әйбер тез буыны модуле. Ул Сколковода җитештерелә. Чит илнекеләрдән аермалы буларак ул җиңелрәк тә, арзанрак та, йөкләнешләргә дә чыдам. 19 яшьлек Мирослав Сөләйманов махсус хәрби операция барышында яралана, соңрак аның аягын кисәләр. Протез эшләүчеләр Мирослав белән элемтәгә чыгып ярдәм тәкъдим итәләр. Егеткә шәхси форма ясап, протез куйганнар. Беренче тапкыр протез белән аякка баскач, аңа бигүк ышанып та бетмисең. Сынар, сыгылыр дип куркасың. Тора-бара ышаныч арта. Протез үзенең нык чыдам икәнлеген исбатлый. Әлеге протезны 2020 елда Сколково инновация үзәге базасында эшләгәннәр. Хәзерге вакытта Мәскәүдә елына 5000 протез җитештерелә. Компаниядә проектны гамәлгә ашыру импортны тизләтелгән тәртиптә алмаштыру бурычын хәл итәргә һәм мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең ихтыяҗын тәэмин итәргә мөмкинлеген бирәчәк дип аңлаталар. Салют Орта бәяләве буенча мондый протезларга 150 000 кеше мохтаҗ. Хәзерге вакытта Мирослав ясалма тезенә ияләшеп, тернәкләнү курслары уза. Алга таба ул яңа һөнәр үзләштереп, эш табарга уйлый. Кемдер алтын сары төскә күмелгән көзгә ихластан сөенә. Бойларда үзенә илһам, көч ала. Кемдер көзләрдә савышка бирелә. Хәтирәләр дөньясына чыма. Ничек кенә булмасын, бу ел фасылы һәр кешенең күңелендә үз урынын таба. Бу дөрестән дә шулай. Әбәнә Казан каласы һәр бер ел фасылында матур, җәендә, көзендә, кышында, хәтта язгы, көзге пычрак вакытларында да ул үзенчә матур.
Көннәр чыннан да үзгәрде, шактый гына салкынайды, инде кара көзгә аяк басып барабыз. Ул яфраклар булмаганга күрә кара дип атала. Ә бездә һава торышы. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Алдагы тәүлектә циклонның тыл өлеше тәсирендә һава торышы уңайлы, ләкин салкынча булачак. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы Азнакайда яңгыр явачак уртача 1 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама яршаулы Алабугада болытлы һава 1 градус. Төньякта Актаныш, әгәрҗе Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми 1 градуска кадәр. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук болытлы, уртача 2 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава 3 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта урыны белән яңгыр булырга мөмкин, уртача 2 градус. Пәнҗешәмбе бераз җылырак булачак, кичкә таба тагын явым-төшем көтелә. Башкалабыз Казанда болытлы һава, уртача 3 градус. Җил көньяк-көнбатыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кыратыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Ике 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Бу хакта 20 октябрьдә республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов киләсе елга Татарстан Дәүләт Советына юллама вакытында хәбәр итте. Моны чыннан да хуплап каршыларга кирәк, чөнки йолаларыбыз яшәргә хаклы. Нәкъ менә шушы мизгелдә без милләттәшләребез тормышындагы яңалыклар белән танышырбыз һәм Дәрья сәхифәсен алып бару өчен сүз Ләйсән Гайнуллинага бирелә. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Шахмат уйнап чараның төп приз фонды өчен көрәшү, бию флешмобында катнашу, шахмат стилендәге киемнәр күрсәтү. Буларның барысында Томск өлкәсенең Околица паркында күрергә мөмкин иде. Танылган шахматчы Анатолий Карпов чараның иң көтеп алынган кунагы булды. Ул бәйгегә ям истәде. Шахмат фестивале ничек узган? Тулырак хәбәрчеләребез репортажында. Не повезло в любви вам, и не настя за окном. Чтобы в жизни быть счастливым, надо сделать ход конем. Беренче иң яхшы партия шахмат музыкаль фестивале район чарасы буларак уйланды. Ә чынлыкта төбәкара фестивальгә әверелде. Чөнки бирегә илнең 8 төбәгеннән үз көчләрен сынап карарга килүчеләр аның күләмен киңәйтте. Чакырылган кунак шахмат буенча 16 тапкыр дөнья чемпионы булган Анатолий Карпов үзенең тере легенда икәнен исбат итте. Честно говоря, я в России других таких фестивалей, другого такого парка не знаю. Россиядә мондый дәрәҗәдәге фестивальләрне күргәнем юк иде. Бу томскиларның уйлап табышы. Шахмат фестивален шушы мөгъҗизалы урында уздыруыбыз Томск өлкәсе шахмат федерациясының Себер округы шахмат федерациясының казанышы. Фестивальдә катнашучылар төрле милләт, төрле буын вәкилләре, алар арасында татарлар да байтак. Приехал я в Томск. Томскига килгәч, миңа федерацияны җитәкләргә тәкъдим иттеләр. Мин шахмат клубы булдырдым. Минем җитәкчелегем астында Томск командасы 5 тапкыр Россия чемпионы, 2 тапкыр Европа чемпионатында җиңүче, 17 ел рәттән Россиянең беренче чемпионы Петр Измайлов истәлегенә турнир уздырылды. Безгә танылган шахматчылар килде. Беренче тактада Александр Морозович уйнады. Бабасы аңа «Сажы гомер буе Томск өчен уйнаячаксың. Томск безнең ватаныбыз» дигән. Аның бабасының әтисе Томск шәһәре башлыгы булуы ачыкланды. Татарлар арасында Казанның танылган шахматчысы Рәшид Әҗмединов бар иде. Оста, таль кебек уйнады. Петр Измайлов та Казаннан иде бит. Мине шахмат уйнарга бабам өйрәтте ди Марат Сәбитов. Он предложил сначала поиграть в шашки. Шашки оказались простые. Мине шахмат уйнарга бабам бала чагымда өйрәтте. Ул башта шашка уйнарга тәкъдим итте. Шашка гади уен булып чыкты, аннан шахмат уйнарга өйрәндек. Бу уен мине уйларга өйрәтте. Мин үзешчән шахматчы, шуңа күрә нишкәлекләре турында сөйли алмыйм. Ләкин һәрбер бөек шахматистның үз тактикасы бар. Максим Шисов шахмат буенча спорт мастерлыгына кандидат. Минем әнием татар, шуңа күрә татарлар командасы өчен уйнарга булдым ди шахматчы.
мы действующие обладатели этого звания, то есть мы действующие чемпионы. Безнең команда татарлар дип атала. Бу команда өчен уйнарга теләүчеләр байтак. Без гамәлдәге чемпионнар. Татарлар өчен уйнарга мөмкинлек булуы һәм бу халыкны тәкъдим итә алуыма мин бик шат. Мин татар үзәге янында татар бистәсендә яшим. Әлбәттә, барысы да бөек шахматчылар була алмас, әмма миңа ышаныгыз. Шахмат буенча белем алучы балаларның 100% югары уку йортларына керә. Бу безнең киләчәк алтын буын. Фестивальны оештыручылар кунакларга ямаслап утырырга бирмәделәр. Уен сессиясе, театр спектакльләр, тон сувенирлары күргәзмәсе, җырлар, биюләр. Алар арасында танылган татар биюк төркеме Айнур. Үзбәкстан һәм Австралия дөньяның төрле тарафында урнашкан ике ил. Тик икесендә анда яшәүче милләттәшләребез һәм мәдәниятебезгә булган мәхәббәт берләштерә. Австралия татарлары кояшлы Үзбәкстан буйлап сәяхәт иттеләр. Үзбәкстандагы тәэсирләре турында Сәрвиназ Кәримова репортажында. Австралиянең Аделаида шәһәреннән килгән кунаклар бер килүдә Үзбәкстанның берничә шәһәрендә булырга өлгерделәр. Biz anda Tatar Başkırt Cemiyeti'ni başkarıp yürüyoruz. Şükret bizden Tatar Başkırt Asosiyasyasının prezidenti bulan. Anda indi aktif Tatar turmuşu, cemiyet turmuşu alıp barga tırışabız. Bayır türlü özümüzün milli bayramlarını ütkazıp, saban toylarını ütkazıp, gayetlerini, Ramazan bayramlarını ütkazıp, şulay özümüz Tatarlar biknak kına arlaşıp, yaşarga tırışabız, anda birgeleşip, Tatar Yakşanbe mektebiz de var. Bütün Avustralya'da tuğla üsken Tatar balları, Avustralya'da Tatar mektepte, Tatarça hemesesililer. Şimdi her bir millet özünün milletini sağlap kalır için özünün milletini başta süyerek gerek, öğrenerek gerek. Şunun için biz de oyladık. Şunun için bu dönemde oğlumla alıp geldim. Bunda körsetlerge Özbekistan'ı bundan sonra biz kayıt Tataristan'a da barabız. Elbette şu kaya bolsunda Tatarlar birinci aileden başlayarak gerek. Özünün milletini sağlap kalır için bir de özünün millet özünün tillerini öğreterek gerek, ana tilini, örpek adetlerini. Ben özüm Kıtay'dan tuğup ösken, andaki Uygurlarga okşaş. Özbek kişilerde şu Uygurlarga okşaş iken bek köngülü bek aybet, bek yaxşı karşılarlar. Şu bizge bütün eserde aşıları da bek temde ziyaret başladık. Kişiler de bek aybet, yerler de bek motor, bek uşadı. Özümüzün burunqa vatanda turgan şekilde. Özbekistan'da menga şu mescitler bek uşadı, aşılar da bek temde buldu. Kişiler de bek şu yılmayıp, yaxşı şu hemen kişi selamun aleyküm ayta. Şu menga o bek muhim. Şu Özbekistan şu azanı işitip uyanganda bek şu bek bek tesirledim menga. Vəliyevlər gailəsinin bu səfərinə tağın bir gailə Şulayq Vəliyevlər gailəsi qoşuldu. Onlar Avstraliyaya 2009 yılda Xitayның Urumçi şəhərindən köçündülər. Köp şəhərlərə batıq. Xivaga, Buxara, Samarqand, şuna köp şəhərlər var, köp tarix yerlərini gördük. Biz uyda Tatarca söyleştirişimiz. Endi tilimizni yo'qotmaslikqa tirishamiz. Onun ikimizning balalarda yaşam mümkünü Tatar mekteplerinde Tatarca okuydu 3 saat, 4 saat. Dini mektepke balalarımızı jiberemiz. Ayda April'da biz Sabantoy ötküzemiz. Sabantoyda Uygurlar, Tatarlar, Kazaklar, Özbekler o yerdeki İngilizce hammasi keldi. 1000-2000 adamlar keladi. Balalarni şiir yatqazamiz, jirlatamiz, bilatamiz, To'qay kunligini ötküzemiz, To'qayning şiirlarini yatlaymiz. Balalar har xil faoliyatda qatnashadi. Boshqa millatlarga o'zimizninki kiyimlarini kiyib, haqlarga ko'rsatamiz, o'zimiz Tatar uchun shuning uchun farqindamiz. Уллары Фатих Вәлиев Шулайq үзенең яшьләр форумы кысаларындагы Татарстанга булган сәфәреннән тәэсирләре белән уртаклашты. Tatарстанга барганда мен 3-5 ашадым, дусларны ясадым. Улар менгә урысча сәл үгәтте, мен уларга австралиянча, инглизчә үгәндем. Бүгінгі жеткересі мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.
Самысыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, Татарстан Яңа Гасыр каналында Манзара информацион музыкаль тапшыруының 2-нче эш сәгатенә керешәбез. Безне караучы барлык тамашачыларыбызга кайнар сәламнәр, уңышлы көннәр һәм бәрәкәтләр юлдаш булсын дип телибез. Шигелгән келәмнәр, күн мозаикасы, керамика, батика, бизяно әйберләрендә нәрсә генә юк. Осталар дип аталган әлеге күргәзмәдә декоратив кулланма сәнгатьнең барлык төрләре диярлек тәкъдим ителә. Хәзер инде без әлеге бисквитларны бизәүгә керешәбез. Хәбәрчебез Зәлия Галиева көзге десерт, кишерлек капкейк әзерләү серләрен өйрәнеп кайтты. Йога инструкторы Әлфия бер белән күз күремен яхшыртучы күнегүләр ясарбыз. Кайбер авылларның атамаларында угаларның борынгы тарихы яшелгән. Мәсәлән, Кукмара районының Байлангар авылы бар. Бу бай уланнар дигән сүздән килеп чыга торган атама. Угланнар, ягъни уланнар, алар Казан ханлыгы заманында ук билгеле булган бер хәрби сословие, ягъни хәрби катлам. Гади тел белән әйтсәң, солдатлар дисәң дә була. Шулай Кукмара халкы үзенең уңганлыгы белән дан тота. Бүген без исә Кукмара районы Сабанчы авылына юл тотарбыз һәм бу саланың тарихы белән танышып үтәрбез. Моннан 200 ел элек әлеге җиргә Сабанчин фамилияле әфәнде килеп чыга. Табигатьнең матурлыгына гашыйк булып, биредә төпләнергә хәл кыла. Берникадәр вакыт үткәч, бу җиргә башка кешеләр дә килеп урнаша. Шулай авыл пәйда була. Исемен гади генә әйтеп Сабанчы дип куялар. Авылның халык телендәге атамасы да яши. Икенче төрле аны аты дип йөртәләр. Бу хәл биредә яшәүче халыкның күпләп ат астрагы белән бәйле диләр. Бүгенге көндә дә халык күпләп төрлеге астрый, авылда 2 зур фермер хуҗалыгы эшләп килә. Сабанчыда хәзер 120 кеше яши, 37 хуҗалыгы бар, авылның үзәгендә мәчет урнашкан. 5 вакытны азан тавышлары ишетелә. Мәчеткә картларыбыз йөри. Җомга намазлары булмасын, иртәнге намаз, илә намазы, акшам икенде намазлары, ястү намазлары барсына да килә. Без мәчеттә укыйбыз. Һәм шулай ук мәчеттә бүгенге көндә Кукмара мәдрәсәсе аркылы уку оештырылды. Илһам хәзрәт килеп укыта, анда дагы әбиләребез, бабайларыбыз, хәтта яшь кызларыбыз да, егетләребез дә мәчеткә килеп белем алалар. Өзебезнең Кукмара районы шуның белән дан тотабыз инде. Бездә милләтләр күп. Һәм милләтләр бездә дус тату мөнәсәбәттә яшиләр. Менә күргәнегезчә, менә шушы Сабанчин авылы, халык телендә Аты авылы дип йөртелә инде ул безнең утнутлар белән бер тирәдә торалар. Әмма ләкин шуңа карамастан, алар үзләренең милләтенең горыф-гадәтләрен, телләрен онытмыйча, юлларны менә шулай үткәреп баралар. Сабанчыда каз өмәсе. Күргәнегезчә, халык бергәлә бәйрәм итә. Уеннарны Шишмә буенда оештырырга уйлаганнар. Әлеге җир сабанчылар өчен бик мөһим урын. Ул тарихи табигать һәйкәледә, яшь парларны кавыштыручы, таныштыручы да. Суы шундый чиста, шундый татлы, аның ләззәтеннән күңел сөенә. Авылыбызда 100 ел, 200 еллар элек Муса дигән абый яшәгән, бабай менә шул кеше шушы чишмәне тапкан. Һәм шушы чишмәне табып, монда бурап, чишмәдән су чыгарган. Авыл халкы менә шушы чишмә аркылы су эчкәннәр. Менә шушы авылда бердән-бер чишмә булган. Менә чишмәләр ала соңгы вакытларда инде иләргә сулар кергәч, аларга игътибар бик калмады дип әйтсәм дә була. Менә бу чишмә дә шушылай итеп ремонтлап, шушындый хәлгә китерергә уйладык. Әле монда эш бетмәгән. Алга таба чишмә кырыена агачлар утыртып, балалар мәйданчыгы төзәячәкләр. Буларның барысы да якын киләчәккә планлаштырыла. Ераграк карасаң, Сабанчыларның киләчәккә зуррак максатлары да бар. Ул авылны шундый зур, нык хәлдә саклап калу һәм киләчәк буынга туган якларының мирасын, милләтләренең горыф-гадәтләрен түкми-чәчми тапшыру. Татар сүзе бәйгесенә гаризалар алу дәвам итә. Анда теләсә кайсы яшьтәге кешеләр дә катнашалар. Үзе язган шигырь номинациясеннән Төмән өлкәсендәге Дамира Курбанбакова видеоязмасын карап үтик. Татар сүзе бәйгесенә гаризалар кабул итү дәвам итә. Аларны сезгә дә тәкъдим итәбез. Балам. Балам, балам кына. Инде нимә эшләдем? Гел сине уйлап йөреп, алсып кына гитмәсәм. Бүген пешердем ашларны,
Өйін ашын салып қана, олын ашыны кескен арада сен кірдің ойларыма. Таң башларынан тұрып, тез елға яғына кеттің. Мен таң ұзақ болмам дейіп, қармақны ұшлап кеттің. Балықларны алып қайтып, шал арада тасарттың. Янада ғыссау, оны бішіріп алдың. Қалған балықларны инәм, мен холодильникка салам. Сенің іштен қайтқаныңа, ол әсір болыр дедің. Андағы тұслы балықны мен каптит етем дедің. Шал арада сағып саптың, отларны таяқтың. Ой эшләрне эшләдең, атта алай эшләмәс. Яшәгәле аптырангац, вакытың асрак калгац. Сез дә бәйгедә катнашырга ашыгыгыз. Премиаль фонд – 1 миллион сум. Кунакханабызга рәхим итегез. 26 октябрь көне, ягъни бүген Сәйдәш мәдәният үзәгендә Казан шәһәрендә Болгар радиосының чираттагы зур концерты булачак. Һәм әлеге концертта катнашучы егетләребезнең берсе җырчы Илгиз Хәсәншин бездә кунакта. Хәерле көн, достым. Хәерле көн, хәерле кич. Тәүлекнең ди вакытына карала исәнмез. Рәшит абый Шамкаев миңа якташ дип мөнәҗәгать итә, якташ дип әйтсәң дә була. Чөнки сез Самара егете. Менә Самарадан Казанга ничек киләсе булдыгыз? Ничек булды бу тарих? Мана тарихын сөйләп китсәм дә көндә җитми инде. 2013 елны 11 сыйныф тәмамлап, Сухаримны киптиреп дигәндәй киттек Казанга. Беренче мен Әлмәт шәһәрендә музыка көллиятенә укырга кергән идем. Анда да алганнары баян буенча укырга кергән идем. Шуннан соң бәйтем тукталып барып карыйк әле дигән фикер белән Казанга килеп, Салаватова җитәкләгән истигъада бүлегенә укырга кирдем. Шуннан әкертегенә бәйнәмәдә китте инде. Һәм безне кызыксындырган сорау, бүгенге көндә Самара татарлары ничек яши? Самара татарлар дигәннән үземнең авылга алдашларыма да сәлам итеп китим әле. Самара өлкәсе Камышлы районы Яңа Усман авылында яшәп ятучы барлык туганнарыма, авылдашларыма кайнар сәлам җиткерим. Бу минем миссия, читтән килгән кешенең ул авылдашларына сәлам әйтү. Самара татарлары бер урында тормый, алар тагын да татарлаша дип әйтим соң инде. Татар телен бездә камил беләләр дип әйтсәм дә була, чөнки мин менә чагыштырам 2013 елны киткәндә хәзерге вакыт белән яшьләр татар теленә омтыла, дингә дә шулай ук, шуңа күрә бер дә артта калмыйбыз, алда барабыз дип әйтик. Османда үзегез татар мәктәбендә укыдыгызмы? Османда без алыбыз татар, ләкин мәктәп русчарак инде. Ләкин барына шул итеп, субханалла, бик матур татарча сөйләп. Калганын монда өйрәттеләр инде. Минем менә баярак сөйләш дип. Анысы да әйбәт бит инде. Җыр буенча кемдә укыдыгыз? Җыр буенча минем устазым вокал буенча инде Татарстан халык артисты Илсур Абисафин иде. Кафедрабызны җитәкләде инде Салаватова Фатхетдинов. Ул инде соңгы сүзне ул әйтә. Бетте. Менә шулай. Кире Болгар радиосы концертына әйләнеп кайттык. Нинди җыр башкарасыз? Бүген менә сездән соң хәзер туп-туры китәм репетициягә, концертка ала бирсә, әниемнең юбилейны дип багышланган дип җыр яздырган идем инде. Мин һаман да бала әле дип җырны атадык. Аны инде Әлфис Галиуллин көйне язып бирде, Илмира Гемаева шигырен язды. Менә шушы җырны ничек кенә булса үтеп кирешле итеп башкарып чыгып булмасмы дигән нияттә инде барабыз инде бүген. Тагын кемнәр катнаша бу әйбәт концертта? Илдар абый белсәм иде. Бик күп татарлар артистлар дип әйттеләр инде, шулар арасында син дә булырсың диделәр дә. Менә шуның белән хыяллар эше берем инде. Рәшит абый Шамкаев 4нче сәнәттә булсын, җирдә йөрмим, очып кына йөрим. Безнең тапшыруларны даими карап баручылар әлбәттә күрәде, чөнки без аларны күрсәткәләп, таныштырып, сөйләп бардык бу хакта. Һәм әлбәттә инде бүгенге концертта уңышлы булыр дип үмитләнеп калабыз. Мин дә шуны үмитте. Алга таба ниләр бар, иҗат планнары? Иҗат планнары Илдар абый иң мөһиме хәзер вакытта миңа калса, илләребез тыныч булсын, күңелләребез тыныч булсын, барыбыз сау сәламәт булыйк. Күрсәтер яшь кешенең аның теге амбициялар дип әйтәләр бит дуслары гел алда ниндидер күңел турында йөргән урнаштырган бер максатны, хыялны аны инде булгач күренер әле. Шундый сездә калыйк. Илгиз достым, без сезнең бик кызыклы клипларны күргән бар. Менә бу эшне алга таба дәвам итәчәксезме, әллә клип төшерү бик җиңел эшләрдән түгелме? Һәр эшнең дә үзенең авырлыклары бар инде, Илдар абый. Клип төшерүне туктатырга исәп юк инде, сау сәламәт кенә булыйк.
Чөнки минем 3-4 клибым бар инде, шуның бөтенесендә сценарийда, режиссерда, бөтен административ эшләрне үзем алып барам. Чөнки үземә кызык шулай бер. Шуңа күрә бер ничек күрәм, шулай тәкъдим итәм инде. Чөнки ниндидер теге алдау ясыйсы килми, ниндидер теге Голливуд киноларында кебек ләрсе килешмәгән әйбергә татар халкына килешмәгән әйбер төшерәс килми. Менә гади тормышта нәрсә бар, шуны гына төшерәс килә. Ә менә уку дәверендә укытучыларыгызның кайсысына рәхмәт әйтер идегез менә, кайсысына? Мин аларны аерып әйтәсе килми, һәммәсенә дә рәхмәт. Мин институттагы сыңа түгел, мәктәптән үк башлап, балалар бакчасыннан үк башлап бөтенсенә рәхмәт әйтерем, чөнки минем менә шушындый хәлгә, шушындый кыйффәттә, шушындый акыл топлап утырганым өчен, сезнең кырда утырган менә бу кичкенә генә җиңү минем өчен, чөнки мин беренче тапкыр шушындый зур студиядә, сезнең каршыгызда интервью бирәм дип әйтик инде. Аларның нәтиҗәләре, әлбәттә, әнинегә дә, һәм менә шушы барлык укытучыларына да аларга бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде тагын бер сорау, бигрәк тә кызлар сорый инде. Илгиз Хәсәншинның гаилә хәле ничек икән, өйләнгән егет мул дип сорыйлар. Мин Илдар абый шулай дип кенә әйтеп куйым. Моның хакында без социаль челтәрләрдә белә алабыз. Һәм экранда күренгән QR кодлар аша сез бу сорауга җавапны таба алырсыз дип уйлыйбыз. Илгиз белән саубуллашабыз. Сезгә иҗади уңышлар, алга таба да шушындый хәрәкәтчән, тере, иҗади, тынгысыз шәхес булып калырга насыйп булсын. Амин, бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Студиябездә кунакта җырчы Илгиз Хәсәншин иде. Без Болгар радиосының бүгенге концерты хакында сөйләштек. Ул Сәйдәш мәдәният үзәгендә үзә. Тапшыруыбыз үз эшен дәвам иттерә. Шигелгән келәмнәр, күн мозаикасы, керамика, батика, бизяноевлар монда нәрсә генә юк. Осталар дип аталган әлеге күргәзмәдә декоратив кулланма сәнгатьнең барлык төрләре диярлек тәкъдим ителә. Барлыгы 80-нән артык декоратив гамәли сәнгать әсәре. Биредә Софья Кузьминых, Светлана Гарбузова, Ринат Ахматов, Луиза Фасхетдинова, Роберт Гайсин һәм башка рәссамнар милли сәнгатьнең традицион төрләрен тәкъдим итә. Сәнгать белгечләре аларны милләтнең заманча мәдәниятен күрсәтүче осталар дип атай. Менә алар безне куандыра, чөнки милләтнең мәдәнияте музейларда гына калмый. Ул бүгенге көндә яши һәм риважлана, һәм күреп торасыз төрле формаларда һәм инде төрле төсләрдә бирелә һәм күрсәтелә инде халыкка. Алар традицион алымнарны музей коллекцияларына ияреп түгел, үзләренчә иҗади килеп бу өлкәдә үз сүзләрен әйтергә тырыша ди әлеге күргәзмәдә катнашучы осталар турында сәнгать белгече Рауза Султанова. Безнең монда башка текстиль бигрәк тә күп урын алып тора. Ул инде табигый, чөнки безнең татар интерьерында иң күп урын алып торучы, шулай ук ул безнең шигү, току эшләре белән тулы, ул көнчыгыш интерьеры белән тәңгәл килә. Инде шуңа күрә дә монда шигелгән эшләр белән бер рәттән аның төрле техникалары монда бар, тамбур да бар, шыма шигү дә бар, һәм инде колакчан шигү, ушковый техника безнең уникаль үзебезнең татар техникасы да бар. Һәм шул вакытта әйтер идем, монда әле безнең менә сирәк эшли торган иде. Гобелин сәнгате ул бер хәл. Андый паннолар белән Роберт Гайсин безнең һәрбер күргәзмәдә катнаша иде. Менә бу очракта экспозициядә Алексеевск фабрикасында, току фабрикасының менә Стачева Аннаның инде бүгенге көндә урта буын хәзер иң яше менә шушы фабрикада эшләүче ханымның катнашуы да безне бик сөендерә. Күргәзмәдә архитектор Шамаилләр остасы Рөстәм Шамсутовның керамик эшләре дә игътибар үзәгендә булды. 60-нчы елларда зур яңарыш үрнәге булган каюлы шигү үрнәкләрен тәкъдим иткән Софья Кузьминых эшләре дә игътибарга лаек. Сәнгать белгече шулай ук ювелир сәнгате, агач эшкәртү осталарын да билгеләп үтте. Ювелир сәнгате шулай ук безнең бүгенге көндә эшләп килүче бик күп осталар бар. Хатын-кызларда, ир-атларда инде без хәзер аларны аермыйбыз. Тигез алар хезмәт куялар бу өлкәдә. Ималь сәнгатендә эшләп килүче кызларның шулай ук яңа менә Шамаилнең элементларын кертеп
ювелир сәнгатендә яңа сүз әйтергә тырышалар. Шулай ук бик кызыклы күренеш дип әйтер идем. Әмма ювелир сәнгатенә килгәндә безнең билгеле күрәсе килә үзебезнең бугорчатый искан дип аталган күпертмәле шулай ажур без инде күпертмәле эшләүне кызганычка каршы менә ул андай эшләре юк, чөнки бу авыр техника. Ювелир сәнгате күн мозаикасы, агач эшкәртү, току, чигү. Онытыла барган һөнәрләрне торгызу, саклап калу белән бергә рәссамнар алдында яңа бурычлар куела. Бай мирасны үзләштереп, этно-дизайн өлкәсендә яңа үрләр алу. Актуаль бөтен нәрсә. Менә беләсезме, дизайн буенча да, кием буенча да актуаль. Име бүгенге көндә менә хәзер татар милли киеменә бик игътибар ителә. Һәм инде менә зәркәнчеләрнең әйбере менә бүген миндә дә менә күреп торасызмы? Ул актуаль. Ул индивидуализм дигән әйберне бирә. Ул күрсәтә менә без менә шулай итеп үзебезнең мирасны яратабыз. Шулай итеп менә бу әйберләр инде мине генә бизи түгел, һәм инде киләчәктә минем оныкларымны да бәлки бизәр дип уйлыйм. Шуның өчен бу бик актуаль. Шул ук рәсемнәр, шул ук намазлыклар, шул ук савыт саба дип әйтәсе килә. Менә алар бөтенесе дә актуаль. Матур итеп чәйешкәндә үзеңнең милли татар бизәкләр белән, баллар белән, чәкчәк белән чәйешкәндә менә шулай итеп үзеңне чын татар итеп хис итәсең. Менә шул. Күргәзмәдә катнашучылар да, осталарның эшләрен карарга килүчеләр дә бер фикердә. Декоратив гамәли сәнгатьнең потенциалы бар, һәм ул төрле юнәлештә үсә ала. Манзара тапшыруы өчен Лилия Гыйззатуллина, Андрей Корсинский. Кемдер алтын сары төскә күмелгән көзгә ихластан сөенә. Бойларда үзенә илһам, көч ала. Кемдер көзләрдә савышка бирелә, хатирәләр дөньясына чума. Ничек кенә булмасын, бу ел фасылы һәр кешенең күңелендә үз урынын таба. Бу дөрестән дә шулай. Әбәнә Казан каласы һәр бер ел фасылында матур, җәендә, көзендә, кышында, хәтта язгы, көзге пычрак вакытларында да ул үзенчә матур. Узакламый, кыз җитәлләр абый. Димәк, җылырак киенеп йөрергә кирәк дип әйтмәкче буласың инде. Мин дә моның белән килешәм, һава торышы белән танышып узыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Алдагы тәүлектә циклонның тыл өлеше тәсирендә һава торышы уңайлы, ләкин салкынча булачак. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы Азнакайда яңгыр явачак уртача 1 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама ярчаллы Алабугада болытлы һава 1 градус. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми 1 градуска кадәр. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук болытлы, уртача 2 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава 3 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта урыны белән яңгыр булырга мөмкин, уртача 2 градус. Пәнҗешәмбе бераз җылырак булачак, кичкә таба тагын явым-төшем көтелә. Башкалабыз Казанда болытлы һава, уртача 3 градус. Җил көньяк-көнбатыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кыратыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.
Илдар абый, беләсезме, 1991 елдан кишер Европада җиләк җимеш дип санала икән. Менә сиңа, мин кишерне гомер буе яшелчә дип йөри йөрим. Хәзер аңлатам ни өчен шулай икәнен. Дөресендә моңара бер сәбәп бар. Португалиядә кишердән кайнатма ясыйлар, аннары чит илләргә саталар. Европа стандартлары буенча вареньены бары тик җиләк җимешләрдән генә ясарга ярый икән. Хәзер кишердән кайнатма түгел, капкейклар пешерергә өйрәнербез. Кәгазь каләмнәрегезне әзерләп куегыз, чөнки бик әйбәт рецепт. Көзге уңыш инде җыеп алынды. Димәк, бу хуҗабикәләргә тәмле ризыклар пешерү өчен тагын бер сәбәп булып тора. Ә менә нинди тәмле, шул вакытта файдалы һәм җиңел ризык пешерергә соң. Бу турыда кондитер Хисамиева Инҗидән сорап үтик әле. Инҗи, сәлам. Ассаламу алейкум, Зәлия. Без бүген нәрсә пешерәчәкбез? Без бүген быелга уңыштан бик тәмле кишердән тәмле капкейклар пешерәчәкбез. Моның өчен безгә нәрсәләр кирәк булачак? Безгә бисквит өчен кирәк булачак кишер, зәйтүн мае, грецкий орех, йомырка, шикәр, кыман, корица, разрыхлитель һәм имбирь. Димәк, эшебезне башлый алайсыз? Әйе. Савытка салабыз беренчедән шикәр, кыман, бер йомырка һәм аны булгатабыз. Әйдә, Зәлия, зәйтүн майын син дә салып җибәр әле. Хәзер шушы аңга безнең тәмләткечләребезне салыйк әле. Әйе, булгатып җибәрәбез. Һәм безнең әзер массага әкрен генә салабыз. Шушы әзер массага без хәзер кишердәшлекне салып, шушы формочкаларга тутырып куябыз. Хәзер кишерне кырырга кирәк. Әйе. Зәлия, безнең кишер әзер, салсаң була. Менә шунда безнең масса килеп чыкты. Хәзер без бу массаны шушы формаларга салачакбыз. Капкейкларыбыз пешкән арада кишер турында файдалы мәгълүмат әйтеп үтәсем килә. Кишерне казып алгачта аны бер ай салкын җирдә тотырга кирәк, чөнки менә нәкъ бер айдан кишердәге витаминнар саны 2 тапкырга артачак. Кишерне каймак яки май белән ашарга тәкъдим ителә, чөнки менә нәкъ А витамины май ярдәмендә эри. Хәзер инде без әлеге бисквитларны бизәүгә керешәбез. Әйе. Безгә крем өчен кирәк булачак творожный сыр, шикәр пудрасы һәм куертылган каймак. Хәзер шушы әзер кремабызны кондитерский мешокка салабыз. Хәзер без шушы капкейкыбызда чыкыр ясыйбыз, пычак ярдәмендә. Шушы әзер чыкырларыбызга без салабыз әзер карамель. Хәзер крем-чиз белән бизибез. Шушы капкейкларыбызны җиләк-җимешләр белән бизибез. Менә Зәлия, безнең тәмле кишер капкейкларыбыз әзер. Инҗи, рәхмәт бик зур сиңа шушындай тәмле рецепт белән бүлешкәнең өчен. Сез исә Инҗинең киңәшләрен истә тотып, якыннарыгызны шушындай капкейклар белән сөендерә аласыз. Шәйләрегез тәмле булсын, дуслар. 75% мәгълүматны кеше күз аша ала. Дөрес тукланмау, пычрак тирәюн, озак итеп телевизор карау күзгә бик начар тәэсир итә. Компьютерда эшләгәндә монитордан 50-70 см ераклыкта утырырга һәм һәр сәгать сайын күзне 5-10 минут ял иттереп алырга кирәк. Йога күнегүләре дә күзнең сәламәтлеген саклау өчен файдалы икән. Аның инде яхшы сәламәтләндерү чарасы икәне безгә мәгълүм иде. Тәннең һәрбер әгъзалары өчен ниндидер күнегүләр бар. Күзләр өчен нинди күнегүләр файдалы? Булар хакында Әлфия бер сөйләп узар.
Hayırlı gün, qadrli tamaşaçılar. Bilgenibizçe biz ko'pchilik kishilar internetda o'tiramiz. Ham bizning ko'zlarga bek ziyon kelar. Shu ziyonni olar uchun, ko'zlarga og'riqni bosar uchun biz bek yaxshi yengil ko'nikmalar yasay olamiz. U yoga ko'nikmalari. Ham men sizga shunun turida so'zlab ketaman. Eng birinchi ishroqda agar siz ko'zlaringiz og'riqni sezsangiz, eng birinchi ishroqda biz shulay etib yasaymiz, ham ko'zlarni yopamiz ko'zlarga. Ham 5 minut o'tiramiz. Shu bek joylar ham yengil ko'nikma ko'zlarning qizaruvini ham og'riqni bossa. Ko'zning ko'rimini yaxshirtish uchun bek joylar ko'nikma bor. Onun uchun parkka chiqishga kerak. Ham quyoshli kun vaqtida quyoshga qarab, sol qo'l bilan sol ko'zni yopib, quyoshga qaraymiz, ko'z yopiq, ham so'laymiz. Yangadan o'ng qo'l bilan o'ng ko'zni yopamiz, ham quyoshga qarab so'laymiz. Shu quyosh nurlari ko'zlarni davolay, ham ularga kuch beradi. Bek joylar ham yengil ko'nikma. Bek joylar ko'nikma bor, ansında parkda ishlarga mumkin. Onun uchun yurishga kerak. Ul beksa yer ko'rinadi, lekin ortqa taba yurga kerak. Ortqa taba yurganda bosh miya yaxshiroq, ham kuch kela, ham ko'zlarning ko'rimi tag'anda yaxshiroq. Tag'in bir yengil ko'nikma bor. Onun uchun imon barmoqni shulay etib qo'yamiz, ham boshni o'ngga ham so'lga qo'yamiz. Shu joylar ko'nikma og'riqni bossa, ham ko'z ko'rimini yaxshirtadi. Ko'zlaringizni saqlag'iz, eson bo'ling'iz, imon bo'ling'iz. Ko'zlar davolani ham shu ko'nikmalarni yasab, siz o'zingizning ko'zlaringizga bek zo'r foyda keltira olasiz. Ничек уйлыйсыз, муенсаларны, беләзекләрне нәрсәдән ясарга була? Материаллар көп инде, тимердән ясарга мөмкин, кавырчын, ягъни пластиктан, пыяладан, агачтан. Ә менә сюжет героебыз Илина Касыймова савыт-саба кыйпылчыгыннан да бижутерия ясый икән. Киләсе видеозманы карап үтик. 28 яшьлек дизайнер Элина Касыймова чынаяк ватылды икән, аны ябыштырып кара. Килеп чыкмаса, кыйпылчыкларыннан башка төрле предмет тудыр дигән принцип белән яши. Ул иҗат иткән бижутериялар барысы да элекеге сервиздан, һәрберсенең үз тарихы һәм икенче тормышы бар. Мы копали огород, и там огуречник, я копалась в земле и начала находить осколки битой посуды. Барысы да 2020 елда бакчада казу эшләре вакытында башланды. Мин җирдән ватык савыт-саба кыйпылчыкларын табып чыгардым. Шүплеккә ташларга кыймадым, чөнки алар миңа бик матур булып тоелды. Бу кыйпылчыклар хайран гына җыелгач, аларны нишләтим икән дип уйга баттым. Карый өйрәнә торгач, бизәнү әйберләре ясарга булдым. Савыт-саба кыйпылчыклары белән ишеткәндә аерым катлаулыклар бар. Һәрбер эшләнмә һәр яклап шомартыла. Ул үтә очлы булырга тиеш түгел. Шомарту процессында материалның составына да игътибар итәргә кирәк. Балчыктан ясалганнар йомшак, уылып китәргә мөмкин, фарфор пыяла үткен, аларны шомарту кыен, киселү ихтималы бар. Получается, первые украшения были из осколков, которые я нашла в земле, на улице. Но потом постепенно люди начали приносить мне свою битую посуду. Беренче бижутерияларны үзем тапкан кыйпылчыклардан ясадым. Аннары ватылган савыт-сабаларны танышларым алып килә башлады. Шулай да иң яраткан эшләнмәләр үзем тапкан кыйпылчыклардан. Әйтик, бу алканы авылдагы ватылган базадан ясадым. Это кольцо из
чашки. Бу yüzük кыйпылчыгы Казанның авиатүзелеш районыннан. Мин аны ташландык йорт эшеннән таптым. Ул чынаякныкы. Когда я бываю в разных странах, я тоже там смотрю периодически под ноги, что-нибудь нахожу. Кыйпылчыкларны чит илләрдә ял иткәндә дә табып алып кайтам. Менә бу yüzük мисал өчен Африкадан. Ул мине үзе тапты. Кояш астында ялтыр-ялтыр килеп, үзенә игътибарны тартты. Алып кайтмыйча булдыра алмадым. Яңа бижутерия туар өчен кыйпылчыкта матур бизәкләр булырга тиештә Лина. Шуңа да кыз өстенлекне совет чоры савыт сабасына бирә. Ватык чынаяк, тәлинкәне кабул итеп алганда да бизәкләргә игътибар итә икән. Бүген монда бижутерияга сорау бар, икенче сулыш өрелгән предметларны сатып алырга теләүчеләр күп икән. Мне вообще было удивительно в самое первое время, когда начались они продавать. То есть я такая думаю, вот это ничего себе, кто-то хочет купить это, так здорово. Эшләнмәләр сатыла башлагач гаҗәпкә кала идем. Башта танышларым, дусларым заказ бирде. Социаль челтәрләрдә бижутерияларның фотоларын урнаштыргач, сорау тагын да артты. Берсендә иске Оскол каласында яшәүче ханым алкаларга заказ бирде. Шулай итеп, Осколга оскологлар, ягъни кыйпылчыклар китте. Кызык бит, заказлар чит илләргә дә җибәрелә. Кызыксынучылар күп. Икенче тормышны кыз элеккеге тукымаларга дәүрә. Материалларны комиссион кибетләрдән, бит базарларыннан, әбисе сандыгыннан табып күлмәкләр тегә. Бу эшендә аңа бурда, мода, совет журналлары ярдәм итә. Тегү сызымнарын, образларны аннан алам ди дизайнер. Ватылды икән ташлама. Икенче сулышыр. Бу әйтемне кыз эшендә генә түгел, шәхси тормышында да куллана. Һәрбер проблемадан ким дигәндә 3 чыгу юлы бар. Аны күрә белергә генә кирәк. Чынаяк очрагында бу yüzük, алка һәм беләзек. Манзара тапшыру өчен Галина Шаймулина, Андрей Корсинский. Тапшыруыбызның 26 октябрь чәршәмбе чыгарылышы шуның белән үзенең эшен төгәлли. Һәрберебезгә иманлыклыгы, бәрәкәтле тормыш, саулык, сәламәтлек якыннарыбызның исән, имин булуын теләп калабыз. Куанычлар, уңышлар, иманга ынди торган дуслар һәммәбезгә насыйп булсын. Кагыл миңа караңгылык куркып качсын. Күзләремдә бик күп йолдыз чәчәк атсын дип язган Һиндстан шагыйре Рабиндранат Тагор. Һәм менә шушы мәгънәле сүзләр белән саубуллашабыз, исәнлектә күрешүләр насыйп булсын.